Бүгінгі шығарылышыбызны көңіллі хәбәрдән башлыйбыз. Журналистлар хезмәтенә бәя бирүдә иң мөһимнәрдән саналган Бәллүр каләм конкурсына нәтиҗә ясалды. Бүләкләнүчләр арасында коллегаларыбыз Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе хезмәткәрләре булуы икеләтә сөенечле. Вакыйга урыныннан безнең махсус репортаж. Бәллүр каләм республика масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре өчен иң абруйлы конкурс. Якынча 2000 гариза, йөзләгән дәгъвачы һәм үз эшендә иң яхшы дип тануга 10 номинация. Алар арасында шәхси редакцион номинацияләр дә бар. Иң көтелгәннәренең берсе мультимедиа редакциясе. Һәр көн тәүлек дәвамында барлык мәгълүмат чаралары, телевидение, сайт, социаль челтәрләр буенча эшләүче коллектив һәм һәр вакыт уникаль материаллар. Бүген безгә бу өлкәдә тиңнәр юк. Победителями в номинации «Мультимедийная редакция» становится ТРК «Татарстан». Начали развиваться на площадке «Смотрим». Эшебезне башка мәйданчыкта үстерә башладык. Telegram каналны яңадан эшләтеп җибәрдек. Һәм һәр вакыт безнең аудитория белән элемтәдә булырга, аларның сорауларына җавап бирергә тырышабыз. Киләсе номинациядә җиңүче инде күп еллар буе барысыннан да яктырак яңгыраган Татарстан радиосы редакциясе. Быел яңа проект «Мин әтине өйрәтәм» аудиоспектакль өстендә эшләделәр. Бу әлеге редакциянең татар телен җиңел һәм уен формасында өйрәтүче кызыклы проектларның берсе генә әле. Әлбәттә, алар Бәллүр каләмгә лайык. Бу бүләк безнең өчен бик зур, бик кадерле. Ни өчен дигәндә, бу безнең туган телебез өчен тырышуыбызның бер нәтиҗәсе дип әйтик инде. Барыгызга да бик зур рәхмәт һәм без эшебезне дәвам иттерәчәкбез. Күп еллар дәвамында үз һөнәренә тугры калучыларны билгеләп үттеләр. Фестивальнең гран-при бүләген Казан Федераль университетының медиа коммуникациялар кафедрасы мөдире Васил Гарифуллин яулады. Бу бүләкне мин яхшы журналистларны әзерләүче укытучыларга, остазларыбызга булган bir ихтирам билгесе буларак кабул итә. Эш елларында Васил Захит улы бүген танылган журналистларның тулы бер плеядасын чыгарды. Журналистикага гашык булган тыйнак, ярдәмчел. Аның турында чыгарылыш сыйныф укучылары шулай сөйли. Бүген дә алар залда басып алкышлый. Бүләкләрне гадәттә тамашачыга күренмәгән күпчелек күләгәдә калучы профессионалларга да тапшырдылар. Телеоператорлар, фотографлар. Вакыйгалар нәкъ менә алар күзлегеннән тәкъдим ителә. Бүләкләнүчеләр арасында блогерлар да бар. Залда иң-иңнәре. Именно вы на передовой. Сезнең кулыгызда җирдәге иң көчле корал сүз. Сүз кешегә канат бирә, кешенең һәм кешелекнең бөтен тарихын юкка чыгара ала. Сез илебезнең тарихын язасыз, алтын хәрефләр белән республикабыз тарихын язып чыгыгыз. Һәм бу коралны бүген журналистларга аеруча сак кулланырга кирәк. Нәтиҗәләрен, җылның нәтиҗәләрен һәм иң талантлы, иң тырыш журналистларны тәбрикләргә җыелдык. Бәйрәм белән барыгызны да. Яңадан эшкә керешергә дип Бәллүр каләм ияләре редакцияларга таралышты. Алия Галиуллина, Гүзәл Зайнакова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.